Эстафету продолжает Эльмира Праздничная, Москва. Айдагыздар, татарша жырлаймды, барыгызды да бетам, жырлатамды. Рахмет етегіз. Хәлләрегез ничек? Гармуналы Гали Дускай, бергә җырлый Гали, кадерле дуслар. Бәйрәм булгач бәйрәм булсын. Уважаемые мастер спорта, победитель многократный чемпион района Республики Татарстан, в том числе и пригородный специалист. Его соперник Назипов Ахмад, многократный чемпион района, доктор призер Республики Татарстан, представляет продукты защиты. Навязываем кушаки. Пока со счетом 2-0 ведет Мухин. Булак. Бергә чыгыгыз, кадерле дуслар. Әйдәгез, sol айласына нокта, Татарстанда. Әйдәгез. Хамидуллину. Счет 2-1.
aplodismenty. Zo'r rahmat sizga, zo'r rahmat. Baxtli bo'ling'iz. Uzoq yashaysiz. Amin, o'zingizga zo'r